Assalamu alaikum muhterem efendiler. As Assalamu alaikum kanalımның qonaqlары. Бүгінгі видеомда мен sizin için tavsiyeli tevavvuf degan rubrikamni ашырға buldum. Biz anda hazır rubrikamның bugün serhavi bulacak kim ol Ilminski hem Nia'nın hıyalı. Білесізме, міне 20-ші ғасырның ақырында болған шундай кіші Ilminski деген. Ол қазір мен Telegram каналларда көрдім. Аның hazır ikonalar mine şunday Müslüman bulmagan Hristiyanlar ikonalar yazıyorlar Ilminski'ga. Ol Nikolay Ilminski ol Künçüğüşnü irlenüşü pravoslav misyoneri okutuşı, İncil bilgisi hem Fenler Akademiyasının ağzası. Ol Penza ülkəsində 1822 yıldan 20 aprelinde ruhani ailesinde tuva. Mine derstende bu kızık kişi ol Tatarlar hem Şuvaşlar için özünün bir alifba'nı buldura. Mine ol Kiril imlasında indi. Mine anda A 2 noktalı kilip çığa, hem Ö 2 noktalı, N harfi kilip çığa kırta olanı, U 2 noktalı. Mine ol Tatarlarda büyük masa kulem indi kilmiyor, masa kulemu taralmay. Ama Şuvaşlarda büyük katı tarala. Hem hazırda mine ol vakitte tercüme etilgen mine İncil, mine ol Hristiyanların mine bu kitabı, ama ol İncil tugul indi ol kuşirip bitirilgen İncil. Alar Rusçadan alganlar da Şuvaş diline tercüme etkenler hem Şuvaşlarga taratkanlar. Mine şul afet kitirdi Şuvaşlarının Hristiyan dinine kuşuven. Mine hem biz ol dersten de ol in birinci kişi hıyallangan mine Tatar Müslümanlarını olar Arap grafikasında yazgan Müslümanlarını Kiril grafikasına koşurge. Ama onun hakimşiligi şul zor bulmagan. Ol gadi İncil bilgeşigine bulgan. Ama o İncilni yaxşı etip okumagan. Derslende ol İncilni yaxşı etip okusa, ol bilir idi Müslümanlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İncil'de yazılganın bilir idi. Hem anda kişi isiminde tercüme etkeninin bilir idi. Ama olanı bilmegen. Mine şul kişi ol hazır ol yibine bu imleni mine Kiril imlesin birinci etip Tatarlarga buldurga uylagan. Mine hem biz bilemiz, mine bizning ol Latin imlesi de ol bizning imla tugul, ol dersten de ol Rim imlesi, Rum halığı imlesi. Hem ol
мәҗүсилек белән тулган. Менә хәзерге Рим чиркәве, менә ул христиан чиркәве, католик чиркәве, барысы ул бөтенсе ул Рим менә бу латин хәрефләре белән язылган. Ул дөрестән дә ул безнең имлә түгел. Менә безне татарларны 28 елда латин имләсенә күчерәләр. Ул дөрестән дә халык ул имләгә күчә, бик шатланып, белмим нинди хисләр кичергән, нинди тойгылар кичергән икән безнең халык. Әмма халык ул латин графикасына күчә. Һәм аннан соң 40 елда ул яңадан Кирилл графикасына күчерә Сталин. Ул дөрестән дә менә не Босния халкы гарәп имләсендә язган, ул мөселман халкы, алар гарәп имләсендә язганнар, аларны да латин графикасына күчерәләр. Һәм Төркиядә менә ул Ататürk, дөрестән дә аның исеме Ататürk түгел, Атаяһүд. Ул Яһуди кешесе. Ул төркләрне латин графикасына күчерә. Анда мин аның турында бик сөйләрмен әле Ататürk турында. Ул Атаяһүд. Ататürk түгел, Атаяһүд турында. Аннары күчерәләр Малайзия халкын. Малай халкы, алар да латин графикасында язмаганнар, әмма аларның гарәп графикасы булган. Әмма Португал халкы аларны күчерә латин графикасына. Әйдә, сез төркләр күчтегез, хәзер сез дә күчегез. Малай Индонезия халкы да, барысы да күчә латин графикасына. Менә хәзерге вакытта дөрестән дә ул үзбәкләр бер-берсен аңлаганнар, бер-берсенә язылышканнар. Менә безнең төрки тел белән, гарәп имләсендәге төрки тел белән менә безнең татар төрки теле белән аралашканнар, безнең барча татар халкы, Кырым татарлары да, Идел буе татарлары да, Сибир буе татарлары да хәзер белмим шундый аерылу килеп чыга. Менә Кырым татарларында анда үзләрнең имләсе, менә латин графикасын алар хәзер бик алга сөрәләр. Кирилл графикасында кулланалар. Менә татарлар хәзер менә бу 40 елда Корбан Галиев дигән безнең Корбан Галиев һәм Рамазанов орфографиясе буенча Кирилл графикасында язалар. Ул дөрестән дә ул да безнең график түгел. Ул имлә, ул рус православ чиркәвенең имләсе. Бу менә аларның чиркәв теле менә шул имләдә. Ул безнең имлә түгел. Ул безгә латин да безнеке түгел. Аны тарихын карасаң латин графикасының, ул Рим имләсе. Менә Кирилл графикасы, Кирилл имләсе, ул грек имләсеннән чыккан. Менә хәзер Корбан Галиев һәм Рамазанов имләсе турында укыйм. Менә Иосиф Сталин боерыгы буенча бердәм совет халкын булдыру уңаеннан бөтен Русия коммунистлар, большевиклар фиркасы җыенында алфавит октября, яңа алиф, ул шулай алар атыйлар латин графикасын.
Урынына бөтен халыкларны урыс графикасында күчүен таләп итте. Августның 1938 елда беренче Кирилл графикасында галимебез Файзуллин беренче орфография кагыйдәләре дөнья күрде. Ошбу орфографиясы проблема шишелеше 1943 елга кадәр дәвам итте. Әмма күбесе кире кагылды. Менә безнең Корбангалиев ул тәкъдим итте безнең кертергә ә хәрефен, ö хәрефен, ü хәрефен, ж хәрефен, ң хәрефен һәм һ хәрефен. Менә 41 елга орфография буенча менә безнең канагать сүзендә ә хәрефе хәзер языла башлады. Менә өстенә ö хәрефе языла башлады, ü хәрефе. Әмма менә бу графикаларны күчерү ул безнең матур әдәбиятыбыз, менә кайсы искимләдә язылган барча матур әдәбиятыбызның без дәвамын өзү була башлады. Дөрестән дә, әмма без совет чоры әдәбиятын укый башласак, анда больниц сүзе, күпчә рус сүзләре безнең татар теленә кертеп яза башладылар. Хәзердә менә мәсәлән мин кайбер галимнәребез безнең газета мәгълүмат чараларының мөхәррирләре хәзер урыс һәм безнең Европа телләреннән кергән сүзләрне кулланырга дәвам итәләр, тәкъдим итәләр. Менә безнең күпчелек сүзләр безнең гарәп фарсы сүзләрен оныта башлыйбыз без. Менә шул бик зур афәт. Гарәп фарсы сүзләрен бер кашанда онытырга кирәкми. Аларны кулланырга кирәк. Дөрестән дә матур әдәбиятны укырга кирәк. Дөрестән дә наданлык татарларда хәзер бик артып бара ул. Менә бик зур рәхмәтне белдерәсем килә менә алынмалар сүзлеген ясаган авторларга. Дөрестән дә бик матур ул сүзлек. Мин аны бик яратып укыйм. Ул бик менә хәзер әйтим авторларын әйтәм. Хамзин, Махмутов һәм Сайфуллин. Арабский, татарский, русский словарь заимствований. Анда 65 елгы ул. Гарәпчә, татарча, русча алынмалар сүзлеге. Махмутов төзегән гарәп теле графикасы белешмәсе кушымша итеп берилде. Татар әдәбиятында кулланган гарәп һәм фарсы сүзләре. Менә дөрестән дә ул 65 елда чыккан ул китап. Шундый бай китап. Анда Кытыпның да цитаталары бар. Барча Сагыйт Рәмиевнең да бар. Шундый безнең мәшһүр язучыларның цитаталары да бар. Мин ул сүзлек белән бик шатмын, ул сүзнең ясаган муалифләренә. Аллаһ Тәгалә аларга ярдәм бирсен. Алар мәрхүмдер ул әфәнделәр.
Allahu Teala yardım bersin hem rahimli bulsun alarga. Biz rahmet alarga şul süzlikni yasaganları için. Hazır dürüstten de biz bu garip grafikasın tırgızırga kirek, iski imlani iğrenirge kirek, tatar tilin bilirge kirek, ulu bizim tilimiz, hem ulu ali bizge kirek bulaşak kileşekte. Hem alınmalar süzligin, garip farsı alınmaları. Alınmaları süzligin biz her vakit kullanırga tiyir. Garip hem farsı süzleri olardırsdan da bik matur hem bizim matur edebiyatka, bizim hop edebiyatka hem bizim kadimi tatar tiline bik utip kirgen. Bu videom tamam. Hazır biz bildik kim birinci bizni Kiril grafikasına bu haram harflerge kirtirge tilagan kişini. Ama mine Stalin ni işin bizni ama ol kuşirmedi, ol mine Ermenlerini kuşirmedi. Hem Gruziya mine Gürja halkın kuşirmedi. Onlarının özlerinin imleleri var. Onlar bir de kuşmediler o Kiril imlesine. Ama barşa Tatar Müslüman halkları, Türkiye Müslüman halkları, hem başka halklar barşası da kuştu Kiril grafikasına. Dürüstten de ol büyük bizim tilimizni uturge, bizim inqirabimizni kitirge, bizim tariximizni bilmevge büyük zor uluş kiritdi mine bu Stalinlar hem başka mine ikinci sözlerini aytayım. Mine hun ris dip aytayım mine alarni. Mine ol til hem halklarının ximirize dip aytayım mine farsı sözü bilen. Mine şulay. Mine dürüstten de Qurbanqaliyev turunda aytip koyayım. Ol tatar tilinde siz bilesiz v harfi yok, ol bizning v w degan ovoz shunday. Ol dürüstten de vaqtni u deb yozarak qo'shgan. Mine masalan u deb Mine Ramazanov ol bizga qo'shgan vaqtni v deb v harfi bilan yozarga. Mine masalan tavi adan so'ng u deb yozgan Qurbanqaliyev. Masalan Ramazanov v deb yozgan. Tav so'zi shulay ikkisi de Ramazanov da Qurbanqaliyev da u deb yozgan. Mine Ramazanov ham Qurbanqaliyev ular mine hozirgi bizning bo'lgan Kiril grafikasында shul qoidalarni o'ylab chiqarganlar. Dürüstten de qoidalarga bo'ysungan til bizning tatar tili. Ama biz unutmayq, mine bu bizning qodimiy tatar tilin ham alınmalar sözlegen hamanda aşıp qarayq. Mine şunun bilen minim tafsille tebevöf degan rubrikam tamam. Kelesi şuralara kadar bik şatman sizni ko'rishga, minim ishni duo qiling'iz ham rahim etingiz minim kanalıma. Kelesi şuralara kadar assalomu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.